Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сезнең мөхәррирлектә чыга торган Шәһри Казан газетасындагы соңгы еллардагы үзгәрешләрне күрмәй мөмкин түгел. Шуннан сайтта яңартылды, газетаның дизайнында яңартылды, эшләре бик бай. Һәм менә сөйләсе килә, бу тырышлыклар үз нәтиҗәләрен бирәме? Мәсәлән, сайтка керүчеләр саны белән исәпләсәк, тиражда исәпләсәк, укучылар саны белән сез дөрес юнәлеш сайладык дип әйтә аласызмы? Дөрес юлдан барабыз. Үз урыныбызны таптык дип әйтә аласызмы? Шулай дип саныйм. Менә bir son күрсәткече китерәм. 3 ел ярым элек Шәһри Казанның сайтына керүчеләр саны 2 уникаль посетитель иде. Бүген көндә ул 1000 ярымнан артып китә. Миңа калса, артыгын сөйләп торырга кирәк түгел. Газета тиражына килгәндә шулай ул даими, ул кимеми. Хәтта җәйге кыен подписка вакытында да ул төшми. Һәм почта аша гына язылуга тукталып калмыйча, без альтернатив подписка һәм берәмләп сату күләмен арттырабыз. Чөнки почтага ни әйтсәң дә кыенрак почта белән эшләү. Беренчедән бәяләре арта бара һәм синең ярты еллык почта бәяңнең 80% аларга китү кәефне пешерә. Әле шуның өстенә дә атнасына эшкилә торган газетлар кайвакыт өчесе бергә атна ахырында гына җыеп килә. Синең тырыша-тырыша эшләнгән хезмәтең бөтенләй юкка чыга дигән сүз. Шуңа күрә бүген подписканың инде альтернатив юлларын эзләргә кирәк дип саныйбыз. Үзгәрешләргә килгәндә без һәр көнне коллектив белән очрашып, сөйләшеп, даими WhatsApp группаларында аралашып торабыз һәм һәр көн инде һәр даим инде яңа әйберләр уйлап чыгарырга. Бу менә без үзгәрдек тә, хәзер Шәһри Казан гел шундый гына булачак дигән сүз түгел. Камилләшеп торырга кирәк. Чөнки конкурентлар күп. Biz бөтенебез бер татар Казанында кайныйбыз. Элегрәк елларны бер Татарстан яшьләре тотып торган мәйданны. Бүген ничә татар газета журналы бүлешәбез, килешәсездер. Укучылар саны артмый, киресенчә басу матбугатны яздырып алучылар саны арта бара, кими бара. Шуңа күрә тукталып торырга бер дә юк, гел аркага сулап торалар һәм һәр даим инде яңалык эзләп шуны гамәлгә кертеп торырга кирәк. Шулай да менә Татар Казан дип әйттегез, Татар Казан турында сүз килә. Казандагы татар телле укучы өчен татар телле мәгълүмат ул ихтыяҗны канәгатьләндерүме? Татар телле мәгълүмат кирәк булганга укыйлармы алар менә бу татарча газеталарны? Әллә инде ул менә тансыкка укыла торган әйбер? Казанда кызганычка каршы татар газетасын укыту бик кыен. Беренчедән бу күрәсең тормыш ритмы белән бәйледер. Кешенең газета укырга вакыты юк һәм ул мәгълүматны тиз генә интернеттан эзләп таба да кабул итә. Шәһри Казанның гомум тиражының 4/1 өлешен генә Казан тәшкил итә, калганы аның район авыллар һәм үзегез дә сизәсездер, бу эштәлегендә дә чагыла, без авыл турында бик күп язабыз. Хәтта бәлки артык күптер, әмма укучы нәрсә сорый, шуны бирергә кирәк. Таләп итүче кеше дә, тип бәя бирүче кеше дә укучы. Һәм әлбәттә аның капризына гына ярып барырга дигән сүз түгел. Без ниндидер нормалар, кагыйдәләр кертергә һәм аларны да үзебез артыннан ияртергә тиеш. Ләкин базар икътисады шартларында алар теләгән әйберне бирү мәҗбүри дип саныйм. Казанда укытуга килгәндә без төрле акцияларда катнашып карадык. Хәтта хәтерлисездер, без Каюм Насыйр урамында чәй бәйрәмендә уздырдык зурлап. Бер тиен бюджетсыз, бөтенләй бушка, дуслыклар, танышлыклар аша көйеп яуган яңгыр астында безнең кебек кечкенә редакция өчен ул бик җиңел эш булмады. Әмма хәтта шунда да без инде зур тиражлар, зур подпискалар эшли алмадык. Булды микән 10 газетага язылучы кеше. Шуңа күрә менә ничектер кешене юкка сарыф иткәнче кайдан алып була, шуннан алырга кирәктер дигән максатка күчеп, бүген Шәһри Казан ул Казан газетасы гына түгел, шәһәр газетасы түгел. Ул ничек Казан бөтен татарның башкаласы булган кебек, Шәһри Казан да бөтен татар укырлык газета булырга тиеш дип саныйм, һәм ул бөтен республика буенча тарала. Әле Башкортстан, Чувашия һәм Мария Эл республикаларында да бар. Чит төбәкләрдә сезне яздырып алучылар күпме? Яздырып алмыйлар, без розница белән чыгабыз. Әлегә чит төбәкләргә менә хәзер бераз вазгыять үзгәрергә тиеш. Россия почтасы аша язылу мөмкинлеге булдырыла дигән хәбәр килде. Моңа хәтле чит төбәкләргә каталогка керү кайвакыт аннан кергән акча
каталогка кіру бәясін де оқламайды. Бушқа ақша туздырған үшін менә ничектер башка аларга чыгуның башка юлларын эзләргә дигән фикергә килдек без һәм менә шулай берәмләп сатуга күбрәк басым ясадык. Менә сез инде заманча редактор һәм үзегезнең нәтиҗәләрегез турында сөйли башлаганда да сез инглизчә сайтны әйтәсез, сайтка керүчеләр саны, аннан тиражны. Узган шимбә көнне татар язучылары җыелышып милли мәдәният үзәгендә съезд үткәрделәр. Siz xəbərdədir. Həmanda tatar yazıçıları şam tutdular. Tatar matbuatına basma matbuat turunda var. Yazıçılar kimi 3-4 yıldan şuşlay varsa biz bitəriz. Benim şunu soru bilesi kile. Basma matbuat bitu uşundan da faciran. Benim birinci şiratda ol yazıçılarga soru bilesim kile. Аларның күпмесе яздырып алып укый татар матбугат. Һәм Безгә килүче язучылар, редакциягә килеп йөрүче язучылар бармак белән генә санарлык. Рашат Низами кирип чыга, Марсель Абыгалиев килеп китә, хәл белешеп. Ярый безнең Йылдыз Шәрәпова бар, Марат Кабиров бар, үзебезнең редакциядә штатта эшләүче кешеләр. Басма матбугатның хәле бүгенге көндә язучылардан да тора. Аның 3 елдан ничек булачагы да язучылардан да тора. Татар теленең хәле дә шулай ук менә бүген безнең үзебезгә кайтып калды. Хәзер бит инде сугыш чыгарып, инде сугыш игълан итеп татар телендә сугышы булмый. Без менә хәзер шундый сынау алдында калдык. Әгәр без үзебез саклыйбыз икән, димәк безнең телебез үзебезгә кирәк икән, без аны саклап калачакбыз. Шулай ук матбугат безнең үзебезгә кирәк икән, димәк без аны үзебез саклап калырга тиешбез. Мин мәсәлән бөтен газета журналларны яздырып алып өймә укыйм. Безнең үзебезнең үк татар журналистлар арасында, татар язучылар арасында һәрбер матбугатны алып анализлап укучы кеше күпме? Без беренчедән мин аны имя яздырып укыйм, икенчедән редакциягә яздырабыз. Һәм һәр атна сайын зур планеркада, әлбәттә бу көндәлек планеркалар турында сүз бармый, атна сайын җомга көне яки дүшәмбе без уздырабыз зур планерка һәм бөтен татар матбугатын анализ ясыйбыз. Журналистлар белән. Алар чират белән бара, һәр журналист үзенең фикерен әйтә. Без аларның шәрехләрен тикшермибез. Без аларны тикшерәбез. Бездә булмаган нинди әйбер бар. Без нәрсәне төшереп калдырганбыз. Без нәрсәгә игътибар итмәгәнбез. Һәм алар нәрсәсе белән бездән алдырган. Бу эшне планлаштыру өчен бик кирәкле әйбер. Һәм вазгыятьне белү өчен. Шуңа күрә мин төшенкелеккә биреләсе килми. Әлбәттә, кайвакыт менә биректә по списку вакытларында кәеф төшеп китә. Зур-зур чараларга чыккач, татар кешеләре синең яныңнан, миңа сезнең газетагыз кирәкми дип узып киткәндә. Шундый кешеләргә дә син кирәкмәгәч, кемгә кирәк булуы мөмкин дигән сорау да турга мөмкин. Әмма мин 3 ел белән генә шикләнмәс идем. Без бу хакта бик еш сөйләшәбез Раиф Усманов белән. Мин Раиф Усмановны Ирек мәйдан гамәлгә куючы һәм баш мөхәррирен татар журналистикасында иң көчле медиа менеджер дип саныйм. Уларны тарату юлларын да әйбәт белә, нәрсә кирәк икән дә әйбәт белә, ничек чыгарырга, ничек эшләргә икәнлеген дә белә. Без аның белән сөйләшәбез һәм Раифның да бу уңайдан прогнозлары андый пессимистик рухта түгел һәм минем белүемчә Раиф һәрдаим инде яңа матбугат чараларын теркәтеп тә килә әле. Һәм минем сезгә үтенечем чакырып китерегез Раифны һәм аның белән әңгәмәләшегез әле, чөнки аны беркем дә беркайда тартып чыгара алмый. Бәлки сез булдырырсыз һәм ул безгә дә үзенең нидер киңәшләрен, теләкләрен бирер иде. Инде аның белән сөйләшү бара дип әйтә алам, чөнки аны китүченнән да бик җиңел эш түгел. Мин шулай да менә басма матбугат белән электрон версия турында. Инде хәзер шулай язучылар тарафынан, өлкән буын кешеләр тарафынан бу электронга күчү ул битү белән бер дип кабул ителә. Шуңа сөйләсем килә. Басма матбугатның электрон версияга күчүе ул шуннан да шул дәрәҗәдә фаҗигамы безгә аңлатырга тырышкан. Юк, мин аны ул дәрәҗәдә фаҗига дип санамыйм. Чөнки безгә татар телендә укучы буынны тәрбияләргә кирәк. Ул буынны бүген менә син газетта ука әле менә шуны тотып утыр әле дип кенә тәрбияләп булмый. Ул буынга үтеп керү өчен сайт кирәк, ВКонтакте кирәк, Facebook кирәк, Instagram кирәк. Алар шуның аша кабул итә. Алар шуның аша ниндидер язмаларыңны укып синең сайтыңа керә. Бәлки шуннан соң кызыксынып ул газетаны кулына алыр. Безгә күптән түгел генә Саба районы Иләбәр авылыннан бер төркем апалар килде кунакка. Алар үзләренең авылларында һәр атнасына бер тапкыр җыелып кич утыралар икән клубка, һәм менә шушы кич утыручы апалар җыелышып газета редакциягә килделәр. Сезне күрәсебез килә дип. Без алар белән берәр сәгатьтән артык сөйләшеп утырдык, шәйләр эчеп. Һәм мине сорау бирдем: интернетта, без сезнең бөтен әйберегезне интернеттан укып барабыз диләр.
Һәм безнең фотограф эшләде, фотография төшерде. Фотографияләрне ВКонтактеда группагызга куйгыз әле, без шуннан кирип алыр идек. Без төнге бергә икән, хәтта интернетта утырабыз диләр. Ул апаларга 60-тан артык. Газетында язып укыйлар алар, интернеттагы сәхифәбезне дә укыйлар. Һәм ул бит инде оештыручының үзеннән дә торадыр. Әгәр син газетаңда чыккан гына бөтен әйбереңне сайтка куеп һәм шуны гына социаль челтәрләргә таратып барсаң, бу бер әйбер. Әгәр синең газетада бер контент, социаль челтәрдә икенче контент икән, ул инде бөтенләй башка нәрсә. Без ниндидер оператив әйберләрне сайтка куярга тырышабыз. Газетада инде шул ук тема киңәйлебрәк, ниндидер анализ ясап, ниндидер система комментарийлар, система мәгълүмат туплап бирелә. Бүген интернетсыз булмый, ул замана таләбе. Әгәр юк бөтен әйберне бу безне бетерәчәк дип үзеңнең ниндидер куркуың астына яшернәсең икән, татар юрап китерә, сорап китерә дигән әйбер дә бар. Шунсы да килеп чыгарга мөмкин. Әмма үсәргә кирәк, үзгәрергә кирәк. Әлбәттә, гомерлек булмас татар матбугаты да, гомумән матбугатта. Кайчандыр телевизор, бөтен дөньяда телевизор гына булыр иде кебек. Бүген телевизор да түгел, хәтта бүген интернет. Шундый шартларда миңа калса үзеңне нидер чикләүләргә кертергә кирәкми. Кайдан син мәгълүматны җиткерә аласың? Ничек син укучы күңеленә, халык күңеленә шакый аласың? Шушы бөтен мөмкин булган алымнарны һәм суларны файдаланырга кирәк. Илнара, киләсе уку елында татар журналистикасына бер бюджет урынында бирелмәгән. Сез бу хакта беләсезме? Һәм менә алга таба бу инде безнең дә борчыган мәсьәлә, сезнең дә борчыган мәсьәлә. Татар журналистикасында кадрлар мәсьәләсе ничек хәл ителәчәк дип уйлыйсыз? Безгә нәрсәдә булса эшләргә кирәкме менә бүгенге көндә? Минем университетны тәмамлаганыма 12 ел. Без группаны каядыр 18 кеше тәмамладык. Шушы 18 кешедән 3-4 генә бүгенге көндә журналистикада эшли. Ул вакытта көндезге бүлектә укый, көндезге бүлеккә 15 кеше алалар иде. Сезнең вакытта да шул булгандыр, без бит инде бер шырда укыдык. Бик кыен эшләйбер. Бер генә кеше бер кабул ителү һәм шундый зур группалар ясамау. Чөнки менә төрле елларда сезгә дә киләләр, безгә дә киләләр, университеттан студентлар практик узырга килә. Аларга практик журналистикага төшенү әлбәттә редакциядә җиңелрәк лекция укып утыруга караганда. Әмма безгә дә бүген менә 500%-ка әзер журналист әзерләп бирсеннәр иде дигән сүз түгел. Әмма бөтен заманча шартларны, таләпләрне, технологияләрне белгән кешеләр килсә, татар журналистикасына әлбәттә бик әйбәт булыр иде. Бүген безнең СМ менеджерлар юк татар журналистикасында. Бүген безнең веб-редакторлар юк. Хәтта безнең менә тотып алып эшкә чакырып, әйдә киләл эшләл дип әйтергә татар журналистлар юк. Беренчедән ялкаулык бар, икенчедән университетның мөмкинлекләре юк хәзер татар журналистлар әзерләргә. Һәм шундый шартларда бөтенләй татар журналистикасын шундый хәлгә калдыру ул бик авыр. Минем хыялым бар иде, һәр редакция менә үзенә бер-ике генә журналистны гомумән кураторлык калсын иде дип. Университетта. Һәм 5 ел буена Беренче курстан башлап, 5нче курска җиткәнче, укып бетергәнче хәзер бит инде анда бакалавр, магистр тегесенсә. Менә шуларны әзерләп шушы уку дәврендә аның белән бергә эшләп, иретеп үзенә әзер журналист алсын иде дигән теләк бар. Әмма хәзер бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Без хәзер нәрсә эшләргә тиешсез? Ничектер бу кадрларны Без хәзер мәктәптән эзләргә тиештер дип уйлыйм. Беләсезме, Татарстан яшьләрендә эшләгәндә Татарстан яшьләрен мин үземнең тормышымның шундый аерым, матур этабы дип саныйм. Мин анда журналист буларак формалаштым. Исмәгыйль авыл мәктәбе иң көчле мәктәп татар журналистикасына. Мин нык горурланам. Әлеге мәктәпне узуым белән хәзерге вакытта күп кенә карарлар кабул иткәндә Исмәгыйль авыл нәрсә эшләр иде икән дигән уй беренче чиратта башка килә. Менә шу Татарстан яшьләрендә эшләгәндә без Казан мәктәпләрендә татар журналистика мәктәбен оештырган идек. Каядыр бер 6-7 мәктәпкә атнасына бер тапкыр мин йөреп, балалар белән очрашып, лекциядә түгел, менә шундый сөйләшү, аралашу темалар бирү, алар редакциягә киләләр иде. Һәм шушы 5-6 мәктәптән 7-8 мең бала университетка укырга керде. Без алар белән берничә ел дәвамында эшләдек. Алар шунда йөреп бүген журналистикада эшләүче кешеләр дә бар. Бәлки менә шундый алымнарга мөрәҗәгать итәргәдер. Ниндидер Казан белән генә чикләнмичә, республиканы клачлый торган, аны менә Татар-информ кебек зур агентлыклар белән берлектә эшләп, Татмедиа белән берлектә эшләп, бәлки менә шундый юлларны сайларга кирәктер. Безгә бәлки ниндидер моның идеясын, проектын булдырып, инде тәкъдим итәргә вакыттыр.
Шулай. Чөнки кадрлар мәсьәләсе бездә дә, сездә дә, һәр редакциядә дә кискен. Кадрлар мәсьәләсе артык менә шундый зур проблема, әгәр кеше эзли башласаң, менә SMM менеджер табып булмый. Бездә бер кеше веб-редакторда, SMM менеджерда, аның бит үзенең нечкәлекләре бар эшнең. Һәрберсен. Гөлнара, сез хәзер Сөембикә журналына редактор булып билгеләндегез. Баш мөхәррир булып, эшне нәрсәдән башлаячаксыз? Әле яңа гына коллективка тәкъдим итеп булды. Без әле утырып сөйләшә алмадык иркенләп. Минем беренче чиратта һәрбер кеше белән аерым сөйләшеп чыгасым килә. Һәр кеше белән. Сөембикә коллективы көчле коллектив. Бу еллар буена даими барган менә. Журналистикада бит шундый текучка дигән әйбер бар. Киләләр, китәләр, киләләр, китәләр. Сөембикә ул менә шундый ныклы формалашкан, дистә еллар дәвамында шул эштә эшләгән һәм журналга тугры булган кешеләр коллективы. Андый кешеләр белән эшләү үзе бер дәрәҗә һәм җаваплылык, чөнки алар күп әйберне синнән дә, миннән дә күбрәк беләләр һәм ничек дөрес икәнлеген чамалыйлар. Минем һәрбер кеше белән аерым сөйләшәсем килә. Журналга ул кызыклы журнал. Әмма менә халык белән дә халыктан ишетелгән фикерләр буенча да аны менә бөтен татар хатын-кызлары укый торган, аңлый торган, бөтен татар хатын-кызларын берләштерә торган дәрәҗәдә бик аска да төшмичә, артык югарыга да менмичә, менә шундый уртада бер урта яссылыкны табып эшлисе килә. Минем анда ират журналистлар җәлеп итәсем килә, ират авторлар хатын-кыз проблемасына ират карашалар, әлбәттә анда бүгенге көндә бар. Берәр ират бер үк сорауларга җавап бирә төрле иратлар. Әмма башка проблемаларга да менә аларның фикерләрен беләсе килә иде. Сөембикәнең сайты бүген бик актив эшләүче сайтлар рәтендә. Шулай ук менә сайтында тагын да киңрәк җәелдереп, бүген бит Сөембикәнең өстенлеге шунда, бездә башка хатын-кызлар өчен татарча журнал юк. Авылда яшәүче кешеләр космополитен укымаячак. Алар өчен хатын-кыз проблемаларын аңларлык, хатын-кыз нидер борчыган сораулар турында сөйләшерлек мәйдан ул Сөембикә булырга тиеш. Дип саныйм мин. Менә шуңа омтыласы иде. Коллектив белән сөйләшеп, аларның фикерләрен беләсем килә минем беренче чиратта. Алар нинди үзгәрешләр яклы яки нинди ниятләре, планнары бар. Һәм әлбәттә минем үземнең дә фикерләрем бар. Менә шу бөтен фикерләрне, планнарны бергә туплап, нинди бер концепция төзеп, аны тарату буенча, үстерү буенча шуннан соң хәл итеп бетербез. Һәм инде тагын бер сорау, соңгы сорау сезгә. Сезнең бүгенге көндә киңәшчеләрегез? Киңәшчеләрем? Кызганыч исмә әле бу юк. Бу елның зур югалтысы булды. Тагын бик зур югалту булды. Якын дустым, минем өчен бик якын кеше Илфак Шыгаповны югалттым. Без күп мәсьәләләрдә утырып сөйләшә идек һәм бик зур шәхси мәсьәләләрдә дә Илфак белән сөйләшә идем. Ул ничектер безнең бөтен гаиләбезнең якын кешесе иде. Мин башыма килгән бөтен фикерне һәр даим үземнең коллективым белән сөйләшеп килдем. Менә минем шундый идеям бар, ничек карыйсыз? Һәм минем фикер, менә бу бердән-бер дөрес фикер дигән сүз түгел. Ул фикерне тулыландырырга мөмкин, ул бөтенләй юкка чыгарылырга мөмкин. Киңәшчеләрем минем янымда эшләүче кешеләр. Мин аларга ышанам. Без инде хәзер мин Сөембикә редакциясе белән дә шулай булыр дип ышанам. Без 3 ел ярым эчендә шәһри Казанда шактый дус, шундый бердәм коллективка әйләндек. Баштагы мәлдә төрле вакытлар булды. Хәзер без менә ничектер бер-беребезне күз карашыннан аңлап, беркемне дә бер нәрсәгә дә өйрәтергә кирәк түгел. Һәр кешенең үз эше бар, үз юнәлеше бар. Шундый яныңда шундый кешеләр булганда, әлбәттә, киңәшергә дә, сөйләшергә дә, эшләргә дә һәм яңа уңышларга да яшәргә мөмкин. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.